1 март Башкорт гаиләһе көне. Киләһе елдарда был көне календарда шулай теркәләсәк. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы яздыңы тәүге көнен Башкорт гаиләһе көне дип билдәләргә тәкъдим итә. Ошо уңайдан Өфөлә матур гаилә ил коты дип исемләнгән түңәрәк өстәл оештырылды. Онда гаиләләрдә ишәйтү, туган телдә һөйләшү, 21 буатта яңа дәвер шартларында ата-бабаларыбызның яшәү рәвешен, халкыбызның йолаларын хаклау, никахтар, буйдактар, караусыз калган балалар һәм өлкәнәйгән ата-әсәләр һораулары күтәрелде. Кисен Башкортстан дәүләт концерт залында зур байрам тамашаһы оештырылды. Сара файла ук башланды. Баш калала яшәгән милләттәшләребез ысын башкорт мөхитенә сорналды. Курай моңы, кумыт сыңы, туган телебездә йырдар яңгырануында. Әле без моны төшкә тиклем без түгәрәк сәлдә үткәрдек гаилә проблемалар буенча. Анда безнең моны залда утыралар, Селебе өлкәһеннән, башка регионнардан безнең килгән кунакларыбыз бар. Бүгенге көндә ул түгәрәк сәлдә катнашты, төрле галимнәр, төрле юнәлештәге врачлар да булды, укытучылар да, һәм дә төрле һөнәр ияләре. Алар бөтәһенә шундый яңа форматта үткәрдек. Алар бик матур итеп кабул иттеләр. Шуңа байрамыбыз мөбарәк булсын. Рөхсәт итегез ошо безнең байрамыбызны асыктып игълан итәргә. Һәм дә матур итеп аны үткәрергә. Сарага республикабызның төрле район калаларынан иң яхшы өлгеле гаиләләр сакрылгайны. Максаты яңа дәвер башкорт гаиләһе нисек булырга тиеш. Заман менән бер катар атлаймы ул? Замана гаиләһендә ата-бабаларыбызның матур йолалары хакланамы? Дигән һорауларны асыклау ине. Bulutta kişi var yaşarlar mümkün. Bir bala bulutta asıl tutma yaşarlar mümkün. Ve bu dilin kuşlarına da karar, yakınlara da karar. Sıvay, şunun olsun muhterem cenabet, bala tadımına gerek, bunun kufurda yanıma nesip, aşağıda nesip okutan bir ulanına yaratmadığını Allah s.a.v. bilgiler kuyulanmış. Tezdir kavulmayı, tezdir kavuluşu kalır. Allah s.a.v. Elhamdülillah, bağlar bildi, her bir kutu olan kapalar. Сәхнәгә сыккан һәр гаиләгә Бөтә дөнья башкортлары корылтайы башкарма комитетының дипломдары тапшырылды. 8 бала тәрбияләгән Хафизовтар Тәүфик Бәхет башы дипломына лаек булды. Башкорт милли кәсептәрен сагалдырган бай йөкмәткеле күргәзмә барыһының да күңеленә ятты. Хуш етле башкорт балы етештергән кортсылар Нуриман районы Түбәнге Ләмәд авылыннан Әсхәт Латыпов, Әбиялилдән Быйма басучылар Рафик Баймырдиндар, Әлшәйдән Асалы бала состаһы Сәвия Муллагалиева, Дебет шәл бәйләүчеләр, милли кием тегүчеләр, башкорт катын-кызларының бидәнү әйберләрен яһаучылар һәм башка бик күптәр үзләренең хәләл көсөн түгеп, күңел йылыһын халып әзерләгән әйберләре менән таныштырды. Без Курай эшләй башлаганга 20 елдан ашу. Домбырага тотынганга 97 елдан башланып. Шуннан академиялә эшләргә туры килде 4 ел. Академиянан һуң хәзерге вакытта гаиләнең бизнесы инде дөресен әйткәндә. 2 улым ярдәм итә хәзерге вакытта. Үзем мин әйтәм, кәсебендә кемгәлер калдырырга тиешем дим. Шуңа 2 улым бар, улар миңа ярдәм итә. Мин әйтәм, мин мәңгелек түгел, миннән һуң кемдәлер калдырырга тиеш, кемдер эшләргә тиеш дип уйлыйм. Әгәр дә Алла бер хатайм инде. Аряган үдәре белә инде белмәйм, алып барыргамы юкмы. Заманында ниндәйдер бер король дәүләт ул мин дип кыстырган. Буна без бүген яшьләргә буна ошоны һеңдергә тиеш. Һәр гаилә, һәр яшь гаилә ошо бүлдән башлаган. Үзенең тормыш девизын дәүләт ул мин. Һәм ошо үзенең гаиләһендә гаиләһен бер бәләкәй генә дәүләт итеп корды. Онда үзенең дәүләт телен, туган телен дәүләт теле дип игълан итте. Шул гаилә исемдә үзенең юлаларын тоткан. Онда булган теге улларга хөрмәт, бер-беренә хөрмәт, мөхәббәт, туган телдә аңлашу безгә хәзер инде үзебезнең асылыбызда үзебез булып яшәргә генә кирәк. Башкорт гаиләһе булу. Бына кайда ул буындар күсәгилешлеге. Атаһы оста, улы һөнәрсе. Атаһынан күргән ук юнган, ысын башкорт гаиләһе тимәк ошылай булырга тиеш. Был үзе фәһем һәм үрнәк түгелме? Хәер, төпле, билен гаиләләрнең барыһының да нигездә хезмәт, атай менән әсәйдең үзара татулыгы, мөхәббәте, атай менән улдың бердәмлеге ята.
Мөхәббәтле гаиләләрдә мөхәббәтле балалар туа. Балаһын хөрмәтләгән атайды бәхетле картлык көтә. Гаиләне, балаларны һәм үзебезне бик хөрмәт тота. Балаларны тугандан алып үзем нимә эшләй беләм, үземне алып йөрергә кирәк, өйрәтергә кирәк. Менә без тормыш кордык 2001 елда, 2004 елда Алмаскарда яшәйбез, мал тотабыз. Малга сыккакта балалар эргәлә, балгыр тотабыз, балгыр тотакта эргәбездә. Әлбиттә, авылда яшәгәндә, кала яшәгәндә, калалар бүген алып кара газеттерде. Күпме эшкә сакырысы игъланда, укытырга, эш булып ята, теләккенә кирәк ялкауына килмәгән. Мин шуның өчен теләйем, менә һәрбер гаилә үзенең балаһын ныклап бәләкәйдән эш йөргән теләйем. Йырсы барда авызыңды, оста барда кулыңды тый тигәндәй, курайда һыздыру, өҙә басып бейеү, 70 төрле музыка коралында уйнау тейһеңме, атаклы кумыҙсы Миңдеғәфүр Зәйнетдиновтың нәҫелдәренә етеүсе булманы. Мәсетле районы Һөләймән ауылынан әйле башҡорттары Зәйнетдиновтар рухлы ғаилә. Миңдеғәфүр Зәйнетдинов бөтә донъяла танылған маһир ҡумыҙсы. Улай ғына түгел, 40 төрле музыка ҡоралында уйнай, ә оло сәхнәне тултырып баҫҡан барлыҡ туғандары ла 30-35 төрле уйын ҡоралында уйнай, халыҡ йырҙарын йырлай. Бынан 27 йыл элек 2 улы, бер ҡыҙы менән ошо уҡ сәхнәлә сығыш яһаған күс инәһе, 11 бала әсәһе Мәймүнә Зәйнетдинова инәй хәҙер инде мәрхүмә. Әммә әсәй биргән тәрбиә, моң әле лә дауам итә. Улар беҙҙе барыбыҙҙы ла ошо башҡорт халҡының моңона сорнап, һөйөү башҡорт халҡының рухын тәрбиәләп үҫтерергә тырыштылар. 6 улының да гармунда, ҡурайда, ҡумыҙҙа уйнауҙары һәм ҡыҙҙарының инде бейеүгә, ҡумыҙ уйнауға маһир булыуҙарын күреп үҫтеләр. Ояһында ни күрһә, осҡанында шул булыр, ди халҡыбыҙ. Беҙ дә ата-әсәйебеҙгә оҡшап, үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙы ла ошо рухта, ошо офоҡта тәрбиәләргә тырыштык. Көнө байыш Башҡортостан ерҙәре, Ағиҙелдең түбәнге яғымы, Ҡама буйы, Ыҡ буйы ҡырғыҙ, Гәрәй ҡыпсаҡ, Йылан, Биләр, байлар ырыуы башҡорттары йәшәгән төбәк. Был йыртылы замандары Муса Гәрәев, Даян Мурзин, Суфиян Поварисовтар, башҡорт батырҙары данын бөтә илгә күтәрҙе. Сәхнәлә Йылан ырыуы башҡорттары Илеш районы Айыу ауылы уҙаманы Муллаәхмәтов Сәғит Муллаәхмәтуллының ғаилә ансамбле. 46 йыл ғүмеремне мәктәп директоры булып эшләүгә, укытыусы булып эшләүгә багышладым. Башҡортостан Республикасы мәктәпләренең һәм Россия Федерациясы мәктәпләренең атҡазанған укытыусысы. Безнең династия укытыусылар династиясы. Иптәшем Венера Нағим ҡызы, рус теле укытыусысы, халыҡ мәғарифы отличнигі. Безнең ғаилә ҡорып йәшәүебеҙгә узған йыл әле 55 йыл ғына тулып бөттө. Ошо ваҡыт эчендә без 5 бала, 3 ҡыз, 2 ул үстердек. Оларны тәрбиәләп, юғары белем бирдек һәм тормош юлына аяҡ баҫтырҙык.
79 яшьтә иянең менән өйдә басып бейеү үзе бер бәхет түгелме? Барлыгы 14 янсәре бары Сәгыйд Мулла Әхмәтовтың. Иманлы булырга кирәк, итәгатьле булырга кирәк. Кешене яратырга кирәк, тормышның яхшы якларына күрергә кирәк. Шушы яхшы якларны үзеңнең балаларыңда да, оныкларыңда да тәрбияләүгә омтылырга кирәк. Менә тормышның бөтен шарты яшәешнең бөтен мәгънәсе шунда дип уйлыйм. Был форум алдынан Бөтә дөнья башкортлары корылтайы башкарма комитеты етегән иҗади эшләр, шигырьләр, йырдар, бейеүләр, кыска метражлы фильмдар, башкортча открыткалар, фоторәсемнәргә конкурс игълан иткәйне. Матур гаилә ил коты фестивалендә ошо конкурска йомгак яһалды. Фестивальдә 300 конкурсант тарафынан иң яхшыларды котланылар. Илебезнең һәм Рәсәйбезнең иминлеге, аны киләсәге экономик яктан караганда да, бөтен яктан караганда да, бөтен нәмәнең нигезе бүгенгә гаиләләр тарафы бүгенгә. Хәзерге буыннарда тәрбияләгәндә лә. Шуга без бу юнәлештә бик әһәмиятле юнәлеш дип без бүгенгә табабыз һәм 1 март көнен башкорт гаиләһе көне дип безне атырга булды. Һәм дә бу алдагы тормышта инде ул как безнең фестиваль һәм арубызның матур гаиләһе исемле фестивальгә әйләнеп китте. Өмет итәбез. Һәркем үзенең гаиләһен кадерен белергә тиеш, үзенең миннәтен, данын белергә тиеш дигән фикерләрдә без яшьләргә апарып иткергә тиешбез. Сәхнәгә кунаклар Әбиәлил районыннан Рафиq Баймырдин гаиләһе. Улар быйма фатыслар, эшкуар гаилә дип мактала. Без инде атай-отайлардан елларын тәбрикләп, инде 2012 елдан башландык кыйыннан булышырга. Шул гасырдан башлап безнең бүгенге көнгә күп ниләр туплап, бүгенге көндә кыйыннар, кыйыннан эшләнгән тирмәләрдән башка быймалар, тәпешкәләр, одеялдар, түшәкләр эшләп сыгарабыз. Шулай итеп, әлегенә үҙегеҙ күрдегеҙ Сибай филармонияһы беҙҙең быймаларҙы кейеп торып, сәхнәгә сығып, һеҙгә сығыш күрһәттеләр. Ул эште бына беҙҙең улыбыҙ башланы. Беҙҙе әйҙәп алып йөрөнө. Ул үҙенең профессия теплоэнергетик. Ул бөтөн Россияны гиҙҙе. Барлыҡ халыҡты күрҙе. Аларҙың нисек йәшәгәнен Дагестанда ла булды. Төньяҡ көнсығыш илдәрендә лә булды. Аларҙың нисек итеп үҙҙәрендә эшләгәнен күреп, бына емеште үҫтереп, емештән ҡап ҡойоп, киптереп, бөтәһе аларның беҙҙәге һатып алған һымаҡ түгел үҙҙәре эшләгән әйберҙәр. Ул шуларға һоҡланып ҡайтып, шул идеяһын беҙгә әйткәндә, әйҙә беҙҙә тығарып үҫтерәләр, быйма баҫайыҡ ти. Әле быйма баҫыуға аҡсаһы тоже булмай. Хөкүмәтебеҙ поддерживать итә. Шуға йәштәргә әйҙәһебеҙ килә инде. Нимә эшләһәм дә эш ҡарышмай, эшләргә кәрәк, уйларға кәрәк. Бына бөгөн шул ҡәҙәр иҫ-киткес матур байрам бар. Хисләнеп тә алдым, әҙерәк илап та алдым. Бына йөрәгемә хистәрем һыймай. Бына бындай байрам, шундай сценарий менән күптән кәрәк ине беҙҙең халыҡҡа. Ҡоролтайға ҙур рәхмәт, бик ҙур эш башҡарғандар. Бына бөгөн халыҡты йыйып. Һәр бер ғаиләнең үҙенең йөҙө бар, үҙенең ҡото бар. Ул залда ултырған халыҡ бит аны һоҡланып ҡарай. Элек мына минең атай-олатайҙарҙың һәр береһендә 9-10 бала, мына беҙҙең ғаиләлә 11 бала булған. Беребеҙҙән булманыҡ, уҡып сыҡтыҡ. Һәм мына әйтәләр инде, нисек бала тәрбиәләргә. Ул
Ошо зур гаилелән нисек шул 11 баланы кулда тоторга? Әйтеренем, бүтә тәрбиянең төбендә хезмәт ята. Атайдың роле, мына малайдар үсте бездә, 3 егет үсте. Атайдың роле зур булмаһа, ул балаларга нисек кенә, ниндәй генә тырышлык булмаһын, ир егет итеп үстереп булмай. Атай кеше шәп булырга тиеш гаиләлә. Безнең атайдар шулай булды. Атайдарга без Аллага табынган кебек каранык. Ул атайдарды шул кадәр ихтирам иттек. Иманлы булырга тиешбез, рухлы булырга тиешбез. Шул сакта гына безгә, ата-әсәләргә балалар карап, безнең менә балаларыбыз үсә. Шуны әйтәһем килә. Үзебезнең менә 3 улыбыз бар. 3 улыбызның әле менә уртанчы улыбыз өйләнгән сакта нәселдәрне, арулы, тамгаһын, уранын белһен өчен без улыбызга ошо туй байрамында зур итеп эшләп, матурлап шәҗәрә бүләк иттек. Һәр ата-әсәй үзенең ир балаларын башлык үзле иткән сакта менә ошо алымды үзенә китеп алгандарын әйтеп теләйем. Иглин районындағы Құбау мен әруы халқы күпләп бонқырт асырай, Түбәнгелемед ауылы узаманы Әфқат Латипұлы Халиловтың ғайләһі бүгі ейініміз қонағы умартасылар ғайләһін сәхнәтінен сақырай. Авылда халал магазиндар тотабыз. Пиво, аракы біздің магазинларда жоқ. Һәм мен бүтін предпринимательләргә дә, бүтін башкортларга да үзебезнең шул хәлне теләр идем. Халал продуктлар белән эшләгән. Харамның аның безгә мусульман халкына бер вакытта да файда китергән юк. Һәм шулай ук мин Ләмәс халкы турында әйтеп китәргә теләп. Килнебезне әйтергә анда биттем. Күршедә генә үскән умартачылар гаиләһеннән күренекле умартачы Хисмәтовларның кызы. Ләмәс халкы шул ягы белән аерылып тора. Алар шул тиклем дус яшәйләр. Шуңа күрә bütün Башкортстан халкына үзара дус яшәргә теләдем Ләмәс халкы күк. Шуннан Ләмәс хатыннарының аерылып торган, мин үзем Бакалы районыннан Мустафа авылында туып үскән кызгаймын. Ситтән килгән кешегә нык күренә бит ул. Ләмәс халкы, Ләмәс башкорт кызлары үзләренең сабырлыклары белән аерылып торалар. Алар бер вакытта да ирләрен мактамаенча сүз башламайлар. Шул яклары миңа нык ошай. Шуныһы шатлыклы. Һуңгы елдарда милләттәшләребез арасында сәламәт яшәгәндәр арта бара. Яшьтәр тәмәке тарту, исерткес эсемлектәр эсеү кебек насар гадәттәрдән арына. Милләттәшләребезнең яртыһынан күбрәге авыл ерҙәрендә яшәй. Әммә хәзер авылдарда ла төрле спорт төрҙәре менән шөғөлләнергә мөмкинлектәр бар. Кышын хоккей, йәйен футбол майдансыҡтары ҡороу, шахмат, шашка, гир күтәреү, саңғы, еңел атлетика кеүек спорт төрҙәре менән артыҡ сығымдарһыҙ шөғөлләнергә була. Безнең гаилә спорт һәм сәламәт тормошты үҙ иткән гаилә. Менә безнең алдыгызда торалар. Мин үзем Босҡан Узеннур Ғүмәр улы 25 йыл инде Әбделмәмбәт мәктәбендә уҡытыусы булып эшләйем. Физик культураһын уҡытам инде. Хатыным Гүзәл Һаулыҡ ҡағында тора инде 20 йылға яҡын. Ҡыҙым Алина, ул Башҡорт дәүләт аграр университетында студенткаһы. Улым Батырша, үҙебеҙҙең ауылдағы мәктәптә 7-нче синыфта уҡый. Әйткәндәй, улар икеһе лә халыҡ-ара Рәсәй һәм Башҡортостан беренселектәренең еңеүселәре. Кесе улыбыҙ Абдулазиз, ул уйлайбыҙ инде спортта ла, уҡыуҙа ла бирешмәҫ тип, ағайҙарына, апайҙарына эйәрер тип. Әлбиттә, беҙ сәхнәлә сығыш яһап өйрәнмәгәнбеҙ. Беҙгә яҡыныраҡ стадиондар, майдандар, безнең телебеҙ эшләмәй, өйрәнгәнбеҙ ҡулыбыҙ һәм аяғыбыҙ менән эшләп. Хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа беҙҙең бәләкәс кенә сығыш, минең балаларҙың инде ҡыҙ һәм малайҙың, рәхим итеп ҡарағыҙ.
дегенде физик жақтан сынығы ол біріншіден баланы физик жақтан сыныптаса, екіншіден оны ауырлықтар келіп сұрағанда нығырақ болуға үйреті. Оның характері нығына. Ол осы ауырлықтарды еңірге үйрені. Оның үстінде бір ыңғаяғы бар. Бик матур. Менә без халыкара гаилә көне ул 15 майда шуны кертергә тырышып каранак. Безнең республикала ул булырга тиештә. Бик акрын генә һәм шулай атайлар байрамын без бетаймыз вот это булдырырга. Әсәйләр байрамы бар, 7 мартта бар, 3 ноябрьдә әсәйләр байрамы бар. Ә вот безнең атайлар байрамы юк. Атайларның нин күрһәткәндә. Менә бу 1 март иң беренче менә шу гаилә көне булып ең зур ней менә шу атайларга юнәлтелгән. Атайларның ролен күтәрергә ине безнең гаиләләр. Һезнең алдыгызда республикабызның уникаль төбәге булган Баймак районы Буранбай авылынан Аралбаевтар гаиләһе. Гаиләбезнең корбашы, йырсы, курайсы, илаһи моң ияһе. Балаларын башкорт халкының йырлы, моңлы бишегендә генә бәүтеп тәрбияләгән 85 яшьлек Аралбаев Фәррах Насип улы. Аның тормыш юлдашы, авылыбызның хөрмәтле агинәе, балаларын халык педагогикаһына нигезләнеп тәрбия бирүсе Аралбаева Таңһылыу Хәбир кызы. Гайна гаиләһендә 5-нче бала булып дөньяга килгәнмен. 16 яшымда бабай килеп мине күршелә эшләп ятты. Шунда коймай егенән мине карап утырган беләсә бит минуткә кеше булып, мине күрде булган. Уннан 1 ел буе шулай йөренә апаһы, иңгәләре килеп, атайымдар бирмәй язалатта, агайымдар күп, 4 агайым бар. Алар форум кызларда сыгармадылар да инде. Шунан 17 яшым тулгайны тәке коймай алдылар. Буранбайга 17 яшымда килен булып төштем. Hürmetli milletvekiller, sizin üzümüzün halkımızın şulaydanın medeniyetin hapap boluda tüplü uğruna kanıgıdısı. Sizin aldığınızda halkımız isminen baş yerge kırağıla. Daha durmuşumuzda saydık, halkımız için birge yaşayık, birge yaşayık. Tanımızı Baştistan yerinde, Resey yerinde hem bütün dünyaya alıp bitkirirge birgelep yapın. Amin, işlerimiz birge olur. Матур гаилә ил кыты. Бұл форумның, бұл йыйындың исеме генә әйтеп тора. Бұл тема буенча гаилә турында, ил кытын кайтару турында безгә күптән һөйләшергә вакыт. Гаиләнең проблемаларын хәл иткән вакытта бары тик яхшылык менән, мәхәббәт менән һәм шундый уңыштарны күрәтеп кенә аны дәвалап була. Үлүгә күрәтеп кенә аны кеңәш биреп була дип уйланыклы. Шуңа күрә бұл йыйынга иң яхшы гаиләләрне сакырдык. Һәм шул вакытта ата-бабалардан калган безнең гаилә кыйммәтләрен, акыллы кәңәшләрен, аманат сүзләрне төп урынга алдык. Шуңа күрә бұл йыйындарда безнең ата-бабаларыбызның хүзе, ил инәләренең, ил агаларының, шәхесләребезнең хүзләре һәм яхшы гаиләләребез алга чыгарга тиеш. Алар безгә үлгү булып, киләсәктә безнең балаларыбызның, димәк, халкыбызның тормышлашы гаиләле һәм котлы булуын тәэмин итәргә тиеш дип уйланам. Матур гаилә ил коты исеме астында башкорт гаиләһе көне үз максатына иреште оештыручылар. Йолага нигез һалынды. Хөкүмәт ягынан да хуплау тапты. Артабан республика, шулай ук Рәсәй төбәкләрендә яшәгән милләттәшләребезнең был башлангычты күтәреп алуы, иманлы гаиләләр ишәйтү бурысы кала.